Достар, һез үз кулдарыгыз белән һавыт-хаба эшләгәнегез бармы? Мин был һөнәргә өйрәнергә Кулибин остаханасына килдем. Хәзер эште башлайбыз. Сейчас я покажу, как сделать на гончарном круге тарелочку. Я прилепляю кусочек глины к центру, включаю. Сейчас мне нужно сначала отцентровать этот кусочек глины, так чтобы он стал точно в центре, чтобы был ровненький со всех сторон. Әйткәндәй, был иң борынгы һөнәрләрдән береһе дип исәпләнә. Мәсәлән, ул Кытайда безнең эрага тиклем 2000 ел элек барлыкка килгән. Тәүдә басыктан эшләнгән һавыттарда һау, орлык саклау өчен куллангандар. Эште башлар алдыннан басыкты әзерләргә кирәк. Уны тәүдә ваклайдар, һау кушалар һәм басалар. Часто руки нужно мочить. Подожди, останови круг. Тәрилкә формаға килеп сыккан өчен уртаһын табабыз һәм тишек эшләйбез. Был шөгыль зур игътибарлык, тырышлык таләп итә. Кулларның һәм аяктарның көчле булуы ла мөһим. Тәүдә матур килеп сыкмауы ла бар, әмма кайгырмагыз. Ошындай остаханаларда агай-апайдар барыһын да аңлатырга әзер. Артык балсыкты төбенән ипләп кенә алабыз. Артык һауды һәм бармак эзләрен ошо губка ярдәмендә алабыз. Тәрилкәбез әзер, хәзер махсус кыл ярдәмендә кисеп алырга гына калды. Тәрилкә 2 тәүлек эчендә кибә. Артабан уны мейескә куеп яндыралар. Шуннан һуң уннан ашарга була. Был басык ярдәмендә нимә генә эшләмәйдер, фантазияң гына бай булһын. Ә инде һавыт-хаба озак сакланһын өчен махсус мейестә 1050 градуста яндырырга кирәк. Илина апайга зур рәхмәт. Был һөнәр бигрәк тә мактыргыз булып сыкты. Үз куллары белән эшләнгән тәрилкәнән аш та тәмлерәк була ул. Илназ Ишбирзин. Элина Фатыхова. Тау-Тау хәбәр өчен.